Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 29 июнь, пәнҗешәмбе. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме шушы минутларда безнең белән булган тамашачыларга күтәренке кәеф, матур көн теләп калабыз. 2023 ел Татарстанда милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы дип игълан ителде. Шул уңайдан сезнең игътибарга "Уйнагыз гармуннар" дип исемләнгән өр-яңа тапшыруны карарга тәкъдим итәбез. Әлеге тапшыру телләр комиссиясе ярдәме белән эшләнә. Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. Казан дәүләт мәдәният институты мөгаллиме, Татарстанның ат казанган артисты Наил Сәгъдиев һәм мин Айзилә Батырханова сезне өр-яңа "Уйнагыз гармуннар" дип исемләнгән тапшыруда сәламлыйбыз. Бу гади тапшыру түгел, бу сәяхәт тапшыру. Хәзерге вакытта без Казанның нәкъ үзәгендә басып торабыз һәм кайсы тарафка барасыбыз әлегә билгесез. Әйзилә, әйдә, дөрес булсын өчен болай эшлик. Бөркет булса, республикабызның көнчыгышы Актанышка барабыз. Булмаса, башка бер районга. Бөркет? Бөркет, Актаныш. Димәк, сәяхәтебезне башлыйбыз. Сәгать дигәндә 366 чакрым юл узып Актанышка килеп тә җиттек. Белешмә өчен, Актаныш муниципаль районы 1930 елда барлыкка килә. Аның территориясе 2034 квадрат километрны тәшкил итә. Ул республикабызның көнчыгышында урнашкан һәм Башкортстан, Удмуртия республикалары белән чиктәш. Актаныш муниципаль районы башлыгы Зарипов Ленар Рафак улы. Ул безне кулына гармун алып каршы алды. Hayırlı günler, Nöldüstüm, hayırlı günler, Biz sizni zırga, munga, boy, şunday tabiatı motor bulgan Aktanış serliginde karşı alıp, konak eterge bik şatbız. Актаныш Татарстаныбызга искиткеч талантлы шәхесләрне бүләк иткән. Иң кызыгы шул, Актаныш авылында гармунчыларга багышлап һәйкәл куелган. Актаныш гармунчыларына куелган һәйкәл безнең монда легендар шәхесләребез, Актанышның гармунчыларының рәсемнәрен карап үтәләсез. Гармун сайрый, сандугаштай гармун сайрый да сайрый. Көйнекигә ялгый бер егет гармун сайрый. Гармун сайрый, сандугаштай гармун сайрый да сайрый. Көйнекигә ялгый бер егет гармун сайрый. Наил, менә бу урында безнең юлларыбыз аерыла. Шулай Азилә. Ә мин Уразай һәм Усы авылларының гармунчылары белән таныштырам. Ә мин исә Иске Бугады, Тыңламас һәм Айыш авылларына юл тотам. Киттек. Пока-пока.
вакытта иске Курмаш авылында күрәсезме монда нинди матур мәчет һәм кая гармун тавышы килә. Якынрак килик әле. Исәнмесез, бабакай? Әйбәт кенә. Ничек хәлләрегез? Таныш булыйк әле, исемегез ничек сезнең? Рәсим Хуҗин. Рәсим абый, сез бу авылның аксакалы булса кирәк. Шул инде хәзер шуңа калды. Сез шундый матур итеп гармунда уйныйсыз. Менә мин бу урамнан төшеп барам һәм ишетәм шундый матур итеп яңгырый. Бу бит Саратов гармуны, Саратовында. Аның бизәкләре дә шундый матур. Кая килде сезгә мондый гармун? Моны кызап кайтып бирде миңа, нидән Казаннан. Ул дингә укыйды, шунда каяндыр тапкан инде, моны сатып алган. Миңа кайтып бирде, мин дә уйнаганны белә бит инде, шуңа миңа бүләк итеп кайтып бирде. Менә бит шундый балалар булсын, ләйме Аллага шөкер. Ләкин күреп торам, сезнең әле моңарчыда булгандыр инде гармуннарыгыз, әйме? Бары, ябыша өйрәнеп булмас инде директрлектән. Сугыштан соң өйрәнә башлаган инде мин. Шуңа директ 4-5 классларда мәктәп клубларында шунда директ биетәдер имя кызларына директ кенә. Аңлашылды. Беренче гармуныңыз нинди иде сезнең? Хәтерлисезме? Хәтерләйм, ул Сарат Бараксин дип атала, инде Бараксин. Анда бит бик авыр уйнарга дип әйтәләр. Өйрәндегез инде, Тартканда бер тавыш, эткәндә бер тавыш чыгара. Шуның белән иске гармония инде монда Гадиттин бабай үзе ясайдыр яны. Шул миңа сатып бирде дә, шуннан өйрәндем инде булай. Гармоннарын соң байтак алыштырдык инде, хөкүмәтнеке дә бары Саратовский магазинга да кайттылар, алар хәзер күрмәй инделәр. Хәзер юк, күрмәй. Рәсим абый, яшьлек елларын искә төшерегез. Ничек узды сезнең яшьлегегез? Шулай гына гармунда рәхәтләнеп, җырлап, уйнап узгандырлаймы? Мин мал врачы. Төп үзем профессиям мал врачы. Үзем булай такталашып дигән авылда да участокта шәбел Шуракайда эшләдем түгел. Монда кайтып 20 ел эшләп пенсиягә чыгылды инде. Рәсим абый, шундый рәхәт яшәү булды бу, әйме? Әйтәгез әле, менә шушы урында рәхәтләндереп бер Саратов гармунында уйнап җибәрик әле. Бию кийин. Әйе. Таныштырып китегез инде, Рәсим абый, кемнәр була бу егетләрегез? Үзебезнең авыл егетләре инде. Һәрберсе төрле гармунда уйнала, кайсы баяндан, кайсы хоромкадан, кайсы талыяндан дигән шикелле. Һәрберсе аеры гармун. Шулай күңелле итеп яшисез дигән. Аллага шөкер. Менә мондый гармуныңыз булганда, әлбәттә инде авылыбыз да яшәр, телебез дә яшәр. Уйнагыз, гармуннар! Hörmətli dostlar, biz hozir o'zunchalik yerda o'tiramiz. Bunda Boshqirdiston, ostda Sim yilg'asi, ham bizning ortda Tatariston. Biz Tinglanmaz degan avlda, ham mening yonimda Ilfas Hasanov. Ilfas abay, sizning bilan yaqinroq tanishaylik. Mana sizning bu garmonga muhabbat qachon uyandi? Nishik uyandi? Benim әнием мың жарата тұрған әни дейінде бәлки әзімі көп оннан да көшкендер. Оқыған уақытта біздің музыка оқытушысы Филин абай мандолинада өтейді. Мандолина дәрістер кіріз бізге. Шул уақытта біз Кәскейде интернатта тұрдық, Кәскей деген ауылда 8-ші класста оқығанда уақытта енді.
Onda Nail abi bizge 2 garmon alıp berdi. Hem biz yarışa malaylar şusu 2 garmonu vata öğrendik. 1 yıl içinde degende garmonda. Özü bizde 5. klastan alıp 7. klasga çaklı mandolina derslerinde mandolina oynarga öğrendik. Bizning klastan mesela bir güne jigit garmonda oynay bilmey. Mene benim yaştagilerden kalganlar barsa da oynay. Özüme kelgende benim indi özüm tozu garmon alıp berdi de biz barыбыз da biz 6 bala üstek İngilizce men mena qarab enekashlar, singlikashlar birgina bala oynamay garmonda 5 bala biz barыбыз da garmonda oynaymiz. Jırlaybız. Ну, жерга монга инде biz бик шундый кеше инде biz. Яратабыз. Шуша авылда туамын, шуша авылда үстем. Ну, читләрдә дә җырып кайттым 17 ел. Читтә йөргәндә дә гармонны калдырмадым. Аллага шөкер. Анда да бер гармон алып, анда да бу Оренбург өлкәсендә яшәдем мин 17 ел. Анда казаклар белән яшәдек. Казак халкы да бик матур ярата икән гармон уйнаган җегетләрне, гармон уйнаган кешеләрне. Менә беләсезме? Бу уникаль очрак дип әйтергә кирәк. Чөнки менә мин сездән ишетәсем килгән иде. Әйе, мине әтием өйрәтте гармонда уйнарга дип. Ләкин алай булмаган. Алай булмаган. Ничек булды ул? Әйдәгез әле, сөйләгез әле тамашачыларыбызга моның тарихын. Алай қолдан тотып гармон өйрәтүче булмады. Просто өйдә гел гармон уйнадылар. Оннан 5 яшымда әле ул ата баянны алга куеп уйный алмадым, кырыена. Интеп шулай итеп киюрәнеп, шуннан уйнап киттем, шуннан китте. Кызык. Димәк, өйдә гармон булгачтын, анда уйнарга кирәк дигән сездә менә шундый йөрәктә бер уй булды инде, әйеме? Әйе, уй булды һәм әтинең дусты Мизан Фарошин, әнинең 2 туган энесе Илгиз Закиров, алар бездә гармониялар матур итеп, мин шулардан үрәнеп, теге 2нче бүлмәгә кереп, аларны моннан күреп, үрәнеп, шуннан гына. Сәнгатьтән ирак кеше дип беләмчә. Соң мин техника буенча эшлим инде. Техника буенча эшлисез. Ләкин шулай да менә кулыгыздан баян төшми. Хәзер шәһәрдә бик уйнап булмый инде. Авылга кайткач мин часто кайтам, авылга тибрез булгач кар. Уйныйбыз инде баян. Идә торгач баян гармоннар күп идә. Уйныйбыз шул. Күңелегезгә менә нинди уйлар килә гармонны кулгалгачтын? Соң инде ул безне үзенчә бер ял тажы. Димәк, сезнең өчен гармон ул ял. Ял. Көйләр өйрәнәс килә. Ну, хәзерге көйләрне бик уйнап булмый инде. Ул көйләр теге стильне язылган, иске көйләр матуррак чыга инде. Ансы дөрес әйтәсез, әйе. Иң яратып уйный торган көегез сезнең? Алай особенно яратып уйный торган көем юк. Шулай да бар бит инде менә бу көйгә мин беренче тапкыр менә бу көйне уйнаганда белән бу кызны күргән идем. Менә бу бит инде ассоциациялар дип әйтик. Нәндә әйтәләр бармы? Шахта көйне. Нәрсә белән бәйле? Алай бәйле түгел. Кызны күргән дип әйтә алмыйм инде. Әйе. Хатыным белән бер класста укыдым. Юлда матур җырлый. Наша туйларда, ниләрдә җырлатып безне интелләр инде. Матур пар итеп күрәләр, әйеме? Менә бу урында әле безнең бер дә менә тапшыруыбызда шахта көй уйнаучы булмады, шуңа күрә сездән бер ишетәсе килә.
Рәхмәт бик зур. Рәхмәт бик зур. Иң зур теләгебез һәр вакыт, һәрбер җирдә гармон кулыгызда булсын. Һәм менә шулай итеп халкыбызга матур көйләрне яңратып яшәгез. Рәхмәт. Фәнәвис абай, сәлем! Salam. Фәнәвис абай. Самсыз, salam. Ничек калдарыгыз? Әйбәтме? Әллә бер бию балабызмы? Әйдәгез балалар. Фәнәвис абай, менә бу матур гаилә белән дуслык ничек башланды сезнең? Сөйләп алыгыз әле. Рәхмәт. Дуслык шул клубтан башланды инде безнең. Клубта эшләгәч үзем инде балаларның менә күреп торасыз, балалары бик күп, бик актив, сәнгатьне яраталар. Инде авылларда яшьләр калмый, концертлар куя, авыл халкына инде менә проблемага әйләнә башлады. Мин уйладым да инде менә Фәнзилә апаларга, Хәнифә абыйларга мөрәҗәгать иттем. Шуннан безнең дуслык күпере барлыкка килде инде. Мин аларга киләм, ярдәм итәм, гармон уйнап, җырларына, биюләренә. Алар миңа килә инде клубка. Менә шулай итеп аралашып, бәйрәмнәрне үткәреп барабыз без. Яңа еллар, сабан туйлар, әйберләр җыю менә сабан туйларда берсе дә калмый. Бик зур рәхмәт аларга. Фәнәвис абай, менә сез бит инде гармончы, менә балалар менә шул гармонга тартылармы? Бар араларында бик талантлылары. Мин үзем инде Алабуга мәдәният йортын читтән генә бетердем. Алай музыкаль образованиеларым, ноталар белән уйный белмим. Самоучка, үзлегемнән өйрәнгән җегет дип әйтим инде. Теләкләре бар, но мин инде теге ноталар буенча өйрәтә алмыйм. Үзем булдырганча гармоннарда өйрәтеп карадым. Бик талантлылары бар. Фәнзилә апа, менә күренә сезнең балалар шундый тәртипле, шундый талантлы. Менә үзегезнең шундый матур гаилә турында сөйләгез әле. Мин балаларны яшәгәннән күп итеп үзем табарым дигән инде эшен таптым мин. Балаларны зурлар инде. Балаларны алдым да үзем белгәнен өйрәттем. Миңа алай кеше килеп өйрәткәне булмады. Мин үзем яратам шундый әйберләрне. Катнашабыз инде. Яңа елларда катнашабыз. Яңа елларда бөтен әйберләрне тегелгәнбез дә. Мотор шундай. Танышларны йөрибез. Авылда, садикта, Кышбабай уламсында. Шуларны эшлибез инде. Минем кызларга килгәндә, үсеп килгәндә, мәктәптән кайтабыз да минем бер-ике кыз әйтә, әнкәй ди. Мин ди, урыс бит ди. Мин ничек бiyim моны ди. Альбина бiydi, мин әйтәм, син биялмыйсың моны моны ди. Мин сине татар ясайын мин әйтәм, бiyсе. Нык матур итеп чыгыш ясап, хәзер мин ул баланы кияүгә бирдем инде. Хәзер әле менә 3нче көн генә сөйләштек. Миннән хәзер акыллы инде, ишүдә ди. Мин уйлап та бетермәгәнмен, төрле чагым булгандыр. Рәхмәт сиңа диде. Минем теләгем шул. Менә бу дуслык җипләре бер кайчан да өзелмәсен. Гел бергә яшәргә насип булсын. Актаныш районы гармончылар белән танышуыбыз 5 июльдә дәвам итәчәк. Карамыйча калмагыз. Исән имин булыгыз белән теләктә калып, сезнең белән сау булашам.